Hayırlı günler, isəmisiz. Benim ismim Dinara Zinetova. Мен рус тіліндегі İdil журналының шеф мөхәррире һәм шулай ук мен социаль челтәрләрдә Чөгүгли татар кызы дип аталган проектны алып барам. Һәм бүген без биредә локаль медиалар турында сөйләшербез. Локаль медиа нәрсә соң ул? Гомумән медиа Нәрсә соң ул медиа? Медиа ул кешеләргә мәгълүмат җиткерә торган төрле форматтагы чыганаклар. Медиа дигәндә без күздә тотабыз телевидениены, газет, журналларны, социаль челтәрләрдәге төрле пабликларны, веб-сайтларны, подкаст форматлары һәм төрлечә яңадан яңа форматлар шулай ук медиа өлкәсенә керә, әгәр дә инде анда чын журналистлар эшләп, әгәр дә бу проектлар журналистика функциясын үтәсә. Һәм инде бүген без сезнең белән сөйләшербез локаль медиалар турында. Локаль медиа дигәндә без инде күздә тотабыз нидә булса авылда, шәһәрдә, районда, регионда яшәүче шундый шикләнгән санлы кешеләр өчен таратыла торган мәгълүмат чыганагын. Ул булырга мөмкин, мәсәлән, республика күләмендә чыгып килә торган журнал яисә газета. Ул булырга мөмкин авыл хәбәрләрен чыгара торган ниндидер ВКонтактедагы төркем яисә Telegram канал. Ул хәтта булырга мөмкин WhatsApp'тагы чат, әгәр дә анда авылда яшәүче кешеләр булса. Моны шулай ук локаль медиа дип атарга мөмкин, чөнки ул журналистика ягыннан кешеләргә шундый урынлы мәгълүматны җиткерә торган чыганак. Һәм инде бүген без сөйләшербез андый медиаларны булдыру һәм үстерү турында. Шуны әйтеп китәргә кирәк, бүген без шундый заманада яшибез, микромедиалар яңа трендка әверелә. Ягъни, мәсәлән, әле 5-10 ел элек кешеләр ничек уйлыйлар иде менә медиа булдыру турында. Менә мин дидер төркем ачып җибәрәм дә, башта анда накрутка ярдәмендә кешеләр җыям, аннан соң гына инде матур сан булгач кына аның турында сөйли башлыйм дип әйтү бар иде. Бүген заманалар үзгәрде һәм бүген без инде микромедиа заманында яшибез. Яисә теләсә нинди кеше, ул анда билгеле шәхесме, яисә бәлки аны беркем дә белмидер. Ул ниндидер кечкенә булса да Telegram канал ачып, хәтта анда 10 кеше, 50 кеше булса да, ул аны үстерә ала. Һәм киресенчә мондый проектлар аеруча зур игътибар уята һәм игътибар җәлеп итә үзенә. Чөнки без инде өйрәнгәнбез, әйме күп аудиториясе булган проектларда гадәттә шундый реклама күп була, эксклюзив мәгълүмат еш чыгып бармый, инде әгәр дә кеше үзенең шәхси проектын башлап җибәрә икән, анда чын тормыш кайный дигән сүз. Шуңа күрә кешеләр дә, без инде кечкенә шәһәр турында сөйләсәк, кечкенә авыл яисә район турында сөйләсәк, алар гадәттә тырыша ниндидер локаль медиаларны күзәтеп барырга, үзләре яшәгән җирдәге тормыш турында күбрәк белер өчен, үзләре өчен менә шушында яшәү турындагы файдалы мәгълүмат алыр өчен. Локаль медиалар нинди файдалы функцияләр башкарасын кешеләр өчен? Әйдәгез санап китик. Беренче чиратта инде ул әлбәттә мәгълүмат бирү яисә информирование дип әйтәбез рус телендә. Икенчедән, ул билгеле бер җирлектә булган кешеләрнең проблемаларын чишү, ул проблемаларны җитәкчелеккә җиткерү һәм инде төрле тормышта булган кыенлыкларны чишү юлларын эзләү. Өченчедән, локаль медианың шундый бер әһәмиятле функциясе, ул әлбәттә инде кешеләрнең күңелен ачу, ягъни ниндидер күңел ача торган чараларны анонслау, гомумән ниндидер күңелле вакыйгалар турында сөйләү. Һәм инде әлбәттә локаль медиалар журналистика буларак, журналистика форматы буларак, алар җәмгыятьнең, халыкның фикерен формалаштыруда мөһим роль уйный. Әгәр дә без республика күләмендәге локаль медиалар турында сөйләшсәк, аларны 2 төргә бүлеп карый алабыз. Беренчедән, ул инде шундый официальрәк, җитди форматта яза торган медиалар. Икенчедән, инде ул күңел ачу яисә лайфстайл медиалар дип әйтәләр, тормыш рәвеше турында яза торган, төрле урыннар, төрле вакыйгалар турында яза торган медиалар. Шуңа күрә 2 төргә бүлеп карыйбыз. Әгәр дә инде без Татарстан турында сөйләшсәк, менә беренчеләрен әйме, җитди
икътисади, общественно-политический, иҗтимагый медиалар турында ул мәсәлән Татар-информ, Бизнес онлайн, Ватан Татарстан кебек газеталар, Татарстан яшьләре, Реальное время, Интертат, ТНВ телеканалы, Татмедианың һәм башка холдингларның күп санлы телеграм каналлары, веб-сайтлары, алар барысы да республика өчен локаль медиалар булып санала инде. Шундый иҗтимагый көнкүреш турында яза торган. Икенчедән инде бар безнең лайфстайл медиалар, тормыш рәвеш турында язалар. Мәсәлән, инде Enter, Ялкын журналы, Яшьлек дигән медиа, яшүсмерләр өчен POF дигән интернет проект барлыкка килде. Миллиард татар проектында без шулай ук лайфстайл медиага кертә алабыз, чөнки алар проблемалар турында гына түгел, күбрәк кешеләрнең шундый гади тормышы турында сөйли. Кичкенә шәһәрләрдә дә бар локаль медиалар, әйтик, Нижнекамскта Бит дигән медиа барлыкка килде, Әлмәттә Spot һәм Инденең филиалы барлыкка килде. Һәм инде без менә рус һәм татар телендә чыгып килә торган Идел журналларын да шулай ук шундый тормыш рәвеше турында яза торган медиаларга кертәбез. Ягъни аларында сәясәт турында язмый, күбрәк инде кешеләргә якынрак булып, яшәеш турында язмалар һәм башка төрле материаллар иҗат итә. Мисаллар турында сөйләп китик. Гомумән, локаль медиа уңышлы булу өчен ул нинди өлешләрдән торырга тиеш? Беренчедән, әйдәгез сөйләп китәм сезгә үземнең Чогуглет татар кызы проекты турында, ничек ул туды һәм ничек ул популярлык яулады интернет киңлегендә. Минемчә, моның бик гади бер формуласы бар. Шул ук формуланы кулланып, мин шулай ук Кара дигән медиа проектны булдыруда да катнаштым. Ул формула бик гади. Без алабыз билгеле бер җирлектә яшәгән кешеләрнең менталитет үзенчәлекләрен һәм ниндидер локаль юморны, ниндидер локаль темаларны һәм аларны берләштерәбез. Инде дөнья киңлегендә популярлык яулаган башка төрле киң колач алган формат белән. Әгәр дә без Чогуглет татар кызы турында сөйләшсәк, анда шундый элементлар икәү иде. Беренчедән, менә шундый масштаблы формат, ул гомумән ул вакытта 2017 елда ВКонтактеда популяр булган формат. Чогуглет нинди дә булса персонаж дип аталган төркемнәр бихисап иде ул вакытта. Мәсәлән, Чогуглет маман, Чогуглет школьник, Чогуглет учитель, төрле персонажлар турында шундый пабликлар барлыкка килә иде. Һәм шул ук вакытта татар телендә юмор интернет киңлегендә алай ук күп түгел иде. Һәм минем башыма шундый фикер килде. Мин әйтәм, ни өчен менә татар кызының, татар хатын кызының тормышында ниндидер күңелле һәм мәзәк вакыйгалар шундый күп, ни өчен алар турында беркем дә һаман шаяртмый дигән сорау туды. Һәм мин шушы темага Google запрос форматындагы мәзәкләр язарга булдым һәм аларга багышлап шундый бер проект булдырдым. Беренче вакытларны мин аны эшли башлаган идем бары тик үзем өчен, үземнең башымдагы фикерләрне кайда да булса бушату өчен. Әмма бу мәзәкләр күп кешегә якын булып чыкты. Аларны актив рәвештә репостлый башладылар, дуслар, танышлар, аудитория көннән-көн үсә башлады. Һәм бүгенге көндә ВКонтакте төркемендә 39 мең подписчик язылучы бар. Һәм инде Телеграмда 2000 һәм башка социаль сетьләрдә тагын шулай аудиторияләр бар. Шуңа күрә бу проектның инде популярлыгын мин бәйлим менә шушы формула белән. Ягъни без алабыз нидер инде популярлыгы тикшерелгән форматны һәм аңа кушабыз милли үзенчәлекле ниндидер бер теманы. Әмма менә шушы милли үзенчәлекле тема ул эксклюзив булырга тиеш. Ягъни әгәр дә минем проектка килсәк, ул инде менә мин әйтеп киткән шушы татар хатын кызы турында шаярту. Ул вакытта ул темага гына шаяртучы пабликлар һәм проектлар юк иде. Бүген әлбәттә алар күбәеп китте. Төрлечә проектлар бар, бөтенсе Телеграмда үзенең проектларын булдыра. Симбикә журналы мәсәлән, анда бер газет журналлар, ниндидер яңа проектлар, алар шулай ук төрле темаларга шаярта һәм хатын-кызлар турында шулай ук шаярталар. Әмма 2017 ел өчен ул яңа формат иде. Әгәр дә инде без әйтсәк, сөйләшсәк менә Кара дигән медиа проект турында бәлки күргәнегез бардыр. Мин хәзер инде ул проект белән эшләмим. Тик бераз тәҗрибә турында сөйләп китәм. Анда шул ук формула ята иде. Асылда без шулай ук алдык популярлыкка ирешкән форматны, ягъни карточкалар форматындагы шундый хайпта, трендта булган форматны һәм куштык аны татар темасы белән. Ул вакытта безгә кадәр шушы татар юморын кулланып карточкалар эшләүче проектлар юк иде диярлек. Бу 2020
21 елның азагы иде ялгышмасам. Һәм шуңа күрә бу формат яңа булып чыкты татар аудиториясе өчен. Һәм шуңа күрә ул популярлык яулый башлады һәм подписчиклар саны, язылучылар саны инде көннән-көн күбәя башлады. Шул ук формуланы без күздә тотып эшләдек. Шуңа күрә минем монда инде сезгә төп киңәшем, шушы формуланы кулланып, сез теләсә нинди яңа локаль медиа проектта булдыра аласыз. Әгәр дә без социаль челтәрләрдә медиа булдыру турында сөйләшсәк инде. Һәм тагын шундый үзенчәлек турында әйтеп китәм. Чогугле татар кызының үзенчәлеге нәрсәдә? Текст форматын гына күздә тотып эшләнгән әйбер. Ягъни монда хәтта дизайнер ярдәме дә кирәк булмады. Әгәр дә сез борчыласыз икән, анда минем бит командам юк, минем дизайнерларым юк, минем анда таргетологларым юк дип борчыласыз икән, менә сезгә шундый мисал, Чогугле татар кызы бер кеше белән эшләнгән проект, бернинди дизайнерлар, бернинди рекламалар сатып алу да булмады, бернинди бюджетлар да кирәк булмады. Бары тик идея белән генә, вируслы эффект белән генә җыелган аудитория. Һәм моны һәр кеше башкара ала, әгәр дә ул шундый эксклюзив идеяләр булдыра белсә. Моңа өйрәнеп була. Һәм әгәр дә без хәтта менә Идел журнал турында сөйләшсәк, монда асылда шул ук формула. Чөнки без Идел журналын яңартканда, шулай ук кулланырга тырыштык ниндидер инде популяр булган принципларны, ниндидер яңа трендларны. Мин инде күздә тотып эшләдем, миңа бик ошый рус телендәге Правила жизни дигән журнал. Ул бүгенге көндә, ул элекеге Esquire һәм бүген ул шундый кагаз форматта, глянец форматында чыга. Миңа бик ошый аларның текстларның структуралары, алар сайлый торган форматлар, яңа эксперименталь форматлар кулланулары. Шуңа күрә Идел журналын яңартканда да мин шушы принципларны күздә тотып эшләргә тырыштым. Шуңа күрә менә әгәр дә сез карасагыз мондагы текстларны, анда шулай ук менә төгәл структура, кыска һәм шундый игътибар җәлеп итүче баш исемнәр, эксклюзив мәгълүмат эзләү, экспертлар белән аралашу. Ягъни безнең журналларда интернеттагы мәгълүмат юк диярлек. Менә мин шуңа омтылам. Әмма шул ук вакытта бу бик инде локаль медиа, без әлбәттә Татарстандагы яшьләр аудиториясын күздә тотып эшлибез, аларның кызыксынуларын, аларның яшәешен. Шуңа күрә без өстәргә тырышабыз, монда бик күп шундый локаль үзенчәлекләр. Әйтик, безнең бар Карале дигән рубрика. Карале дигән рубрика һәм без анда бастырабыз менә шундый киселә торган чек-листлар һәм трекерлар дип атыйбыз инде без аларны, шундый инглиз алынмаларын кулланып. Ягъни монда төрле ниндидер биремнәр, кеше эшли ала, нәрсәләрдер үзенең планнарын язып куя ала. Әмма без бу әйберләрне эшләгәндә Татарстандагы яшьләрнең тормышын күздә тотып иҗат итәбез. Мәсәлән, менә яңа елда эшләргә кирәкле эшләр турында язганда, без язырга мөмкин конкрет Казандагы ниндидер бер чараларга баруны, яисә мәсәлән көзге номерларда безнең бар иде. Көз көне эшләнергә тиешле биремнәр, эшләр, һәм без анда яздык, анда туганнарны чакырып кабак бәлешеп пешерү турында. Ягъни без инде локаль юморны кулланырга тырышабыз һәм инде үзебезнең аудиторияның тормыш үзенчәлекләрен күздә тотып эшләргә тырышабыз. Һәм инде менә мәсәлән без март санын карасак, монда инде күренә шулай ук безнең локаль медиа икәнлеге, чөнки без үзебезнең Татарстанда, Башкортстанда иҗат итүче рәссамның Гөлнара Фәләхованың иллюстрациясын кулландык. Яисә мәсәлән август саны, Республика көне һәм Идел журналының туган көнендә без билгеләп уздык инде бу җәйдә. Шуңа күрә монда без менә Идел журналының беренче санын күрсәттек һәм инде Казанда билгеле булган шундый татар кызының образын кулландык. Шуңа күрә бер карасаң бу шундый глянец дип әйтәләр инде рус телендә, икенче яктан инде без күрсәтергә тырышабыз үзебезнең Казанга, Татарстанга бәйле булуыбызны.
Әмма шул ук вакытта без аны күрсәтергә тырышабыз шундый кызыклы яклардан. Мәсәлән, башка өлкәләрдән килгән яшьләрнең кулына эләксә, безнең журналыбыз аларга булар турында уку һәм журналга язылу, бәлки журналны уку шулай ук кызыклы булсын өчен Татарстандагы тормышны кызыклы һәм файдалы итеп күрсәтергә тырышабыз. Һәм нәтиҗәләр турында да әйтеп китим инде журналны яңарта башлагач. Бу журнал 80 биттән тора. Без нәрсәләр эшләдек? Без аның тулысынча концепциясын яңарттык. Ягъни язмаларны әзерләү принципларын, яңа авторларны чакырдык язмалар язу өчен, тышлыкны, дизайнны яңарттык, материалларны әзерләгәндә инде башкача эшли башладык. Әйтеп киткәнемчә, Казандагы, Татарстандагы төрле экспертларны чакырабыз, алардан эксперт фикерен белешәбез, аны язмаларда кулланабыз. Һәм безнең аудиториябез үсеп китте. Бүгенге көндә тираж 1000-дән артып китә. Һәм вендинг автоматларда бик актив яшьләр сатып алалар безнең журналны. Һәм моннан тыш журнал белән кызыксына башладылар. Төрле модный площадкалар дип әйтәбез инде рус телендә. Мәсәлән, смена дип аталган китаплар кибетте, Казан федераль университетындагы каһвәханә һәм башка мәйданчыклар шулай ук үзләрендә безнең журналны сатырга тели башладылар. Чөнки безнең принциплар, безнең яшьләр белән эшләү үзенчәлекләре аларга якын булып тоелды. Һәм аларның да безнең журналыбыз белән, үзләренең аудиториясе белән бүлешергә теләге туды. Һәм әйдәгез локаль медиа үстерүнең конкрет этапларын карап китик. Беренчедән инде без күздә тотырга тиешбез үзебезнең булачак аудиторияны. Ягъни без кем өчен иҗат итәбез, кем безнең турында белергә тели, кем өчен без материаллар иҗат итәргә телибез. Ягъни менә Чогугли татар кызы турында сөйләшсәк, әлбәттә инде мин ул мәзәкләрне уйлап таба башлаганда күздә тота идем менә үзем кебек дидер. Татар кызларын, хатын кызларны, күпчелегебезнең бит инде бер үк сораулар туа, яшь чакта, бераз үсә төшкәч, һәм бу сораулар турында минем шундый дискуссия алып барасы килә иде. Шуңа күрә һәм бу уңышлы барып чыкты, чөнки чыннан да минем башымда туа торган сораулар аларның башларында да туа булып чыкты һәм шулай итеп безнең паблик шундый зур комьюнитига әверелде дисәк була. Алар бик теләп комментарийлар язалар, сорауларга җаваплар бирәләр, үзләренең тәҗрибәләре белән бүлешәләр. Әлбәттә, подписчиклар арасында иратлар һәм егетләр дә бар, тик шулай да элеккечә хатын-кызлар күпчелеге минем аудиторияның. Шуңа күрә минем очракта инде менә портрет аудитория дип әйтәбез, ул менә примерно шушы менә 90нчы елларда туган татар хатын-кызлары иде минем аудитория. Журнал турында сөйләшсәк, инде безнең алда конкрет бирем бар иде. Яшьләр өчен журнал эшләү, шуңа күрә без яшьләр тормышын өйрәнә башладык. Мин үзем бит инде миңа 33 яшь бүгенге көндә. Шуңа күрә мин бик үземне бик яшь дип тә санамыйм. Шуңа күрә безгә яшь авторларны җәлеп итү идеясе килде. Без яшьрәк студентларны чакырдык, аларга иҗат итәргә, үзләрен журнал битләрендә журналист буларак сынап карарга мөмкинлек бирдек. Һәм үзебез дә инде яшьләр тормышын өйрәнә башладык. Ягъни алар кайларга йөриләр, нинди чараларга йөриләр, нәрсәләр яраталар, нәрсәләр турында фикер алышалар интернетта, нинди трендлар бар, нинди видеороликлар карыйлар, аларның кумирлары кем, мәсәлән. Менә шушы аларның бөтен кыйммәтләрен өйрәнеп, аларның яшәү принципларын өйрәнеп, без инде аларга кирәкле һәм файдалы мәгълүмат бирергә өйрәндек һәм тырыштык. Шуңа күрә локаль медиа дигәндә сез бик яхшы итеп күз алырга тиешсез үзегезнең аудиториягезне. Ягъни ул аудиториягә ничә яшь, алар ничек яши, аларның тормышында нинди проблемалар бар, аларның нинди ихтыяҗлары бар тормышта, бәлки ниндидер мәгълүмат алардан читтә каладыр, бәлки сезнең алар белән бүлешәсе конкрет ниндидер кыйммәтләрегез, мәгълүматыгыз бардыр. Бәлки сез аны аларның тормышларын яхшырту өчен ниндидер конкрет ысуллар беләсездер. Мәсәлән, анда финанс
финансовый грамотность дип әйтәбез бит инде, финанс яктан белемнәрен үстерергә телисездер бәлки, тормышларын яхшырту өчен дидер башка ысулларны беләсездер. Ягъни сез үзегезгә шундый сорау бирергә тиешсез: кем минем укучым, кем минем аудиториям һәм мин аңа нинди файда бирә алам дип үзегезгә сорау бирергә тиешсез. Барлык медиалар һәм гомумән интернетта булган, дөньяда булган теләсә нинди контент ул кешегә барып ирешә, бары тик аның ниндидер кыйммәте һәм файдасы булса гына. Безнең баш миебез шулай эшли. Әлбәттә инде бүгенге көн турында сүз алып барганда без бит инде бүген шундай зур, күп мәгълүмат чорында яшибез, шуңа күрә безнең баш миебез үзебезгә потенциаль файдасы булган мәгълүматны генә күреп ала һәм аңа игътибар итә һәм аны укырга, кабул итәргә әзер. Шуңа күрә безнең гадәттә инде 3 секунд вакытыбыз бар. Укучыбызның аудитория безнең игътибарын тотып алу өчен, шуңа күрә без моны күздә тотып эшләргә тиешбез. Әлбәттә инде без күз алырга тиешбез нинди файда бирәчәгебезне контент ярдәмендә. Аудиториягә җиткерә торган файданың берничә төре бар. Әйдәгез шушы төрләр турында сөйләп китим. Беренчедән инде ул әлбәттә тормышта файдалы булган кеше аны тормышын яхшырту өчен куллана ала торган мәгълүмат. Ягъни яңа чыга торган законнар, бәлки ниндидер анда ташламалар турындагы мәгълүмат, бәлки ул ниндидер инструкция, бәлки ул ниндидер файдалы киңәшләр, эксперт бирә торган, табиблар бирә торган. Ягъни кешенең тормышын яхшыртырга, сыйфатын үстерергә ярдәм итә торган практик файдасы булган мәгълүмат. Икенчедән, файданың икенче төре ул инде әлбәттә күңел ачу. Бүген андый контент бик күп, тиз дофамин дип әйтәбез, быстрый дофамин. Ягъни кешеләр социаль челтәрләргә бигрәк тә керә инде, әлбәттә бераз ял итеп алу өчен, башларын бераз ял иттерү өчен, җитди проблемалар турында уйламас өчен. Шуңа күрә күңел ачу ул шулай ук бик кирәкле һәм әһәмиятле файданың бер төре. Өченчедән, файданың шундый бер төре бар, ул илһамландыру. Ягъни сез күзәтеп бара торган төрле анда матур, шибәр блогерлар, интерьер турындагы теге рәсемнәр бастыра торган глянцевый журналлар, гомумән дидер матур рәсемнәр, алар безне илһамландыра. Яисә мәсәлән, ниндидер уңышка ирешү турындагы тарихлар, интервьюлар, мәсәлән, анда кемдер авылда көтү көткән, аннан соң уңышлы бизнесменга әверелгән. Мондый менә барлык материаллар, аларның файдасы нәрсәдән гыйбарәт? Әлбәттә инде алар безне илһамландыра. Дүртенчедән, файданың шундый бер төре бар, нәрсәне дә булса, бер зур мәгълүматны кыскартып, уңайлы форматта җиткерү. Шулай итеп без укучының вакытын экономияләргә ярдәм итәбез. Әйтик, мәсәлән, бар бит инде тормышта төрле катаулы процесслар. Мәсәлән, налоговый вычет алу, ул бит инде бик катаулы процесс. Әгәр дә сез андый процессны кыскача инструкция форматына әйләндереп, бик аңлаешлы кыска адымнар форматында язып чыгарсагыз, бу сезнең укучыгызның вакытын экономияләргә ярдәм итә, аның нервларын экономияли, төрле ресурсларын, аның анда бер кая барырга, кайда булса барасы булмаячак, артык күп мәгълүмат эзлисе булмаячак. Шуңа күрә без әгәр дә укучының вакытын, ресурсларын, нерв күзәнәкләрен экономияләргә ярдәм итәбез икән, бу шулай ук менә файданың бер төре. Алга таба бар тагын шундый бер файда һәм кыйммәтнең бер төре, ул психологик ярдәм. Ягъни менә шул ук менә төрле интервьюлар, әгәр дә без нидер кешенең тормыштагы төрле проблемалар белән, проблемаларын чишү тарихын язып чыксак, ниндидер теге гыйбрәтле язмышлар турында укырга ярата бит инде бигрәк тә хатын-кызлар. Бу психологик ярдәм функциясын башкара мондый материаллар. Алар безгә нидер без укыйбыз да, менә бу кешенең дә шулай булган икән. Бу кешенең тормышы тагын да катлаулырак. Шуңа күрә минем бит барысы да яхшы, минем тормышым рәхәт. Безгә бу психологик яктан ярдәм итә. Шуңа күрә
бу шулай ук шундый бер файданың бер төрө булып санала. Моңа бәйле тагын бер шундый үзенчәлек бар инде, бер функция самооценканы күтәрү, ягъни кешеләрнең үз-үзен бәяләвен бераз үстерү. Күргәнегез бардыр, менә теге трэш-контент дип әйтәләр. Иришка Чики-Пики, Олег Монгол, ише менә шундый теге авылларда яши торган, бик катлаулы тормыш ситуациясендә булган кешеләрне без ни өчен күзәтәбез? Чөнки мондый контент безгә үзебезнең үз бәяләвебезне яхшыртырга ярдәм итә. Без үзебездән начаррак яши торган кешеләрне күрәбез һәм мин бит әле молодец, мин бит әле менә шундый югарылыкларга ирешкәнмен дип без уйлап куябыз һәм бу инде шундый файданың төрө самооценканы күтәрү. Һәм тагын файданың бер төрө бар, ул эстетик ләззәт алу дип атала. Ягъни бу инде күбрәк теге глянец ялтыравыклы журналларга кагыладыр һәм төрле теге эстетик контент чыгара торган пабликлар һәм проектлар. Без визуаль яктан үзебез өчен дидер ләззәт алабыз икән, бу безгә шулай ук файда бирә, бу безне ял иттерә һәм шулай ук файданың бер төрө булып санала. Шулай ук бу категориягә керә төрле сәнгатькә бәйле проектлар, картиналар, рәссамнарның эшләрен бастыра торган ниндидер журналлар, мәгълүмат чыганаклары. Алар шулай ук визуаль яктан безгә ниндидер ләззәт бирә икән, бу шулай ук файдалы мәгълүмат булып санала аудитория өчен. Шуңа күрә менә мин атап киттем файданың берничә төрен һәм теләсә нинди контент чыгарыр алдыннан мин гадәттә үземә шундый сорау бирәм. Минем контент кайсы яктан укучым өчен файдалы? Чөнки кеше шулай яратылган бит инде, без барыбыз да эгоистлар. Телибезме без моны аңларга юкмы? Тик һәр кеше табигать безне шулай яраткан, без беренче чиратта үзебез турында уйлыйбыз һәм үзебез өчен потенциаль файда эзлибез төрле яктан. Шуңа күрә, әгәр дә сез үзегезнең аккаунтыгызда яисә үзегез булдырган проектыгызда бары тик үзегез турында гына язасыз һәм сөйлисез икән, менә мин шундый молодец, мин тегендә бардым, монда бардым. Әлбәттә, кемгәдер бу кызыклы. Әгәр дә сезнең ниндидер лояль аудиториягыз бар икән, дусларыгыз, нидер коллегаларыгыз, алар өчен бу кызык булачак. Әмма әгәр дә сез телисез икән киңрәк аудиториягә чыгарга, сез үзегезне белмәгән кешеләр өчен файдалы булган контент булдырырга тиешсез. Чөнки кешеләр бик күп дөньяда һәм һәр кешенең тирәсендә кызыклы шәхесләр шактый күп булырга мөмкин. Шуңа күрә аны кызыксындыру өчен сез беренче чиратта үзегез турында түгел, үзегезнең укучыгыз, үзегезнең подписчигыгыз, аның проблемалары турында уйларга тиешсез һәм аның тормышын яхшырту өчен, аңа бер файда бирү өчен эшләргә тиешсез. Әгәр дә инде сез киң аудиторияны җәлеп итәргә теләсәгез. Алга таба. Менә без инде үзебез өчен хәл иттек, нинди файда булачак безнең контентыбыз аудиториягә нинди файда җиткерәчәген. Үзебез өчен моны хәл иттек, уйлап куйдык һәм инде киләсе безнең адым кешеләргә кызыклы һәм аларның игътибарын җәлеп итә торган формат һәм формалар сайлау. Чөнки сезнең материалыгыз файдалы булырга мөмкин. Әмма әйтеп киткәнемчә, инде безнең игътибар җәлеп итү өчен бары тик берничә секунд вакытыбыз бар. Шуңа күрә безгә үзебезнең менә шушы әзерләп куелган файданы бик тиз һәм кызыклы итеп бирергә кирәк аудиториягә. Ничек итеп моны эшләргә? Әгәр дә без күздә тотабыз икән текст материалларын, мәсәлән, телеграм-канал, веб-сайт, интернет киңлегендәге медианы күздә тотабыз икән, яисә журнал да шулай ук туры килә. Шундай бер принцип бар. Без аудиториягә бирергә теләгән файданы баш исемгә чыгарырга тиешбез. Ягъни кеше күреп алган беренче 1-2-3 сүздә ул файда чагылырга тиеш. Чөнки без күреп алабыз да, һәм без аңларга тиешбез. Бу миңа нинди файда бирәчәк. Ул безнең тормышыбызны җайлырак итәргә ярдәм итәме? Бәлки ул мәгълүмат безнең вакытыбызны экономияләргә ярдәм итәдер. Бәлки безгә ул мәгълүмат безнең өчен ял итү функциясын үтидер. Без моны тиз арада аңлап өлгерергә тиешбез материалның беренче 2-3 сүзен күрү белән. Шуңа күрә файданы иң алга
бар шундый бер киңәш бирергә яраталар инде тәҗрибәле авторлар. Бер вакытны бик популярлыкка ия булды исемлекләр форматы. Ягъни теләсә нинди текстны мин хәзер менә исемлек форматында бирәм дә, аңа күбрәк игътибар бирәчәкләр. Бу бары тик бер ысул гына. Ни өчен ул популяр? Чөнки ул чыннан да кеше аңлап ала тиз арада. Ага, бу исемлек булгач, мин моны бик тиз арада укып чыгачакмын. Бу ниндидер бик гади формада бирелгән мәгълүмат. Һәм инде исемлек булгач, ул гадәттә кешенең вакытын экономияләргә ярдәм итә торган дидер мәгълүмат булып чыга. Әмма әгәр дә сезнең аудиториягә җиткерергә теләгән файдагыз башка төрле булса, мәсәлән, ул ниндидер визуаль ләззәт алу, яисә ниндидер проблеманы чишү, яисә ниндидер анда гыйбрәтле язмыш турында уку, психологик ярдәм алу булса, без инде баш исемне башка төрле итеп төзәргә тиешбез. Һәм кайбер очракларда тагын шундый ысул бар. Каламбурлар һәм сүз уйнатуны куллану баш исемнәрдә. Чөнки бу очракта без укучының игътибарын башка төрле итеп җәлеп итәбез. Ул шундый сәер яңгыраган баш исемне күреп ала да, бу язманың авторы ниндидер бик кызыклы шәхес булырга тиеш. Ул шундый креатив итеп язган. Бу материал һичшиксез минем өчен кызыклы һәм файдалы булыр дип уйлый һәм укырга тели башлый бу материалны. Шуңа күрә кайчакта әгәр дә сез креатив фикерли беләсез икән, баш исем булырга мөмкин просто күңелле, кызыклы, каламбурлы һәм ниндидер юморлы. Бу очракта да безнең укучының игътибарын җәлеп итү шанслары күбәя. Мәсәлән, безнең менә Мамадыш турында материал, Мамадыш яшьләре турында. Һәм без мөмкин язырга име баш исемдә Мамадыш яшьләре ничек яши. Әмма Мамадышта яшьләрнең ничек яшәү турында бәлки күп кеше примерно ниндидер күзаллавы бардыр. Әгәр дә без язабыз икән в ритме Мамадыша дип, без күрсәтәбез Мамадышның ниндидер башка төрле шундый креатив, билгеле бер ритмда яшәвен күздә тотып. Һәм инде бу яктан бу материал күбрәк игътибар җәлеп итәргә мөмкин. Чөнки кешеләр инде үзләре өчен дидер таныш образларны тотып ала һәм Мамадыштагы яшьләр ниндидер заманча, алар ниндидер үзенчәлекле ритмда яши дип уйларга мөмкин. Шуңа күрә кешеләр көтмәгән образларны кулланырга киңәш итәм, әгәр дә сез ниндидер таныш әйберләр турында язасыз икән. Бигрәк тә бу инде кечкенә шәһәрләргә һәм районнарга кагыла. Чөнки кечкенә районнарда яшәгән кешеләр, алар гадәттә анда булган бөтен урыннарны да белә, бөтен вакыйгаларны, андагы тормышны. Әмма әгәр дә сез ниндидер яңа сүзләр, яңа терминнар, ниндидер үзегезнең трендларны белүегезне чагылдырып, ниндидер үзенчәлекле формулировкалар кулланып язасыз икән, ягъни бөтен кешегә таныш булган әйберләр турында яңаша итеп яза беләсез икән, хәтта кешеләргә инде таныш булган әйберләр дә аларга яңа яктан кызыклы була башларга мөмкин. Яңа локаль медиа булдырганда трендларны ничек итеп бу медиага яраклаштырырга. Бәлки сезнең күргәнегез бардыр, интернетта хәзер бик күп санлы видеолар, күп санлы охватлар җыя, ниндидер гади авыл кешеләре үзләренең тормышы турында вайннар төшерә, роликлар төшерә һәм менә шушы иске элекеге тормышның яңа технологияләр белән кушылуы үзеннән үзе бик зур кызыксыну уята. Һәм бу кагыйдә башка төрле форматларда да эшли ала. Мәсәлән, килдегез дисез райондагы газетага эшләргә. Менә сез яшь журналист һәм бу газета эшләп килгән анда күп еллар. Һәм сез яшь кеше буларак тәкъдим итәргә мөмкин ниндидер яңаша форматлар. Әйтик, сезгә кадәр анда чыгып килгән традицион репортажлар, яңалык колонкалары. Сез, мәсәлән, тәкъдим итә аласыз ниндидер башка төрле форматлар. Мәсәлән, авылдагы билгеле бер шәхеснең тормыш кагыйдәләрен ниндидер исемлек форматында чыгарырга. Бәлки ниндидер чек-лист форматындагы, бәлки ниндидер вакыйгаларның календарен, ниндидер афиша яңаша форматта бирергә мөмкин
белмисез. Бәлки сез авылда яисә районда яши торган кешеләргә багышланган мәзәкләр иҗат итә аласыздыр, юморескалар. Ягъни сез нидер яңа популяр форматларны кертеп җибәрә аласыз, хәтта нидер күп еллык тарихы булган медиаларга. Бу әгәр дә инде без форматлар турында сөйләшсәк. Тагын нинди яңа алымнар сез кертергә мөмкинсез? Сез кертергә мөмкинсез трендларны стиль ягыннан, ягъни инглиз телендә әйткәндә tone of voice дип әйтәләр бит инде, әйме? Tone of voice ул медианың укучылары белән аралашу стиле. Ул мәсәлән булырга мөмкин яшьләрчә, ниндидер җиңелчә, син дип сөйләшү, яисә сез дип сөйләшү. Мәсәлән, Ялкын журнал турында без әйтсәк инде, ул үзенең яшүсмер аудиториясе белән, яшүсмерләр аудиториясе белән аралаша син дип. Әгәр дә инде без нидер иҗтимагый, шундый җитди медиаларны күздә тотсак, әлбәттә инде алар шундый җитди, катлаулы сүз тезмәләр белән яза. Әгәр дә без лайфстайл медиалар турында сөйләшсәк, алар инде шундый җиңелчә, инфостиль кулланып язырга тырыша. Ягъни ул артык җитди дә түгел, артык теге гади дә түгел. Дидер алтын урталыкны саклый торган медиалар. Шуңа күрә, әгәр дә сез ниндидер бер традицион медиага киләсез икән эшләргә, яисә үзегезнең медиагызны булдырасыз икән, сез чамаларга тиешсез шулай үзегезнең менә шушы язылучылар белән, укучылар белән аралашу стилен, шушы тонны, ягъни. Һәм бу бик кайчакта бу бик четерекле мәсьәлә булырга мөмкин, чөнки мәсәлән менә үз тәҗрибәмнән чыгып сөйлисем килә. Мин бит инде менә Чоугли татар кызын алып бара башлаганда, башта постларны чыгара идем шундый менә үзем ничек аралашам, анда мәсәлән туганнар белән, дуслар белән менә шундый стильдә яза башладым. Әмма мин журналистикада укыдым, шуңа күрә ул стиль шундый бераз, ничек дип әйтим, мәдәни, әдәби татар телендәге стиль иде. Әмма кайчакта миңа язылучылардан нидер контент җибәрәләр иде, һәм анда булырга мөмкин иде ниндидер теге халыкчан сүзләр инде, бик матур яңгырамаган, гади сөйләмдә куллана торган сүзләр. Һәм андый сүзләрне кыстырып мин контент чыгара башлагач, әлбәттә инде аудиторияның бик шундый төрле реакцияләре барлыкка килде. Кемдер яза башлады: "Мин мондый төркемне укырга теләмим, миңа мондый контент кирәкми, мондый пычрак сүзләр кулланмагыз." Югыйсә андан әллә нинди куркыныч сүзләр юк иде. Барысы да нидер әшәке сүзләр юк иде. Цензур булмаган, бары тик халыкчан формулировкалар куллана идем мин. Тик шулай да кемгәдер бу ошамады. Чөнки аудитория арасына инде килеп керергә өлгергәннәр иде төрле теге культурный, әдәби, мәдәни тусовкадагы кешеләр. Шуңа күрә моңа бик игътибарлы булырга кирәк. Сез әгәр дә ниндидер бер стильдә контент иҗат итә башлыйсыз икән, сезгә нәкъ менә шундый аудитория киләчәк. Әгәр дә сезнең контент беренче көннәрдән үк шундый төрле рисковатый формулировкалар кулланасыз икән, сез ниндидер анда бик теге халыкчан сүзләр, сезгә шундый аудитория иярәчәк һәм алар сезнең шундый стильгә күнегәчәк. Һәм сез аны дәвам итә алачаксыз. Әмма әгәр дә сез башлап җибәрәсез икән дидер әдәби стильдән, сез дип эндәшәсез икән аудиториягызга, әлбәттә инде сез бер көнне сезнең анда авторларыгыз алышыныпмы, ниндидер башка сүзләр куллана башласагыз, сезнең аудиториягыз сездән китәргә теләргә мөмкин. Чөнки минем менә шундый кешеләр барлыкка килде, алар комментарийларда "Отписка, миңа мондый контент ошамый" дип язарга тотындылар. Шуңа күрә tone of voice һәм укучыларыгыз белән аралашу стиле бу бик мөһим әйбер. Сез аны тотарга тиешсез һәм сакларга һәм күзәтеп барырга. Менә нинди формулировкалар ошый кешеләргә, кайсылары ошамый. Ягъни яңа төрле локаль медиа булдыру концепциясе турында тагын бер әйтеп китим. Менә шушы формуланы ничек аны тормышка ашырырга соң? Әйтеп киткәнемчә, инде ул ниндидер бер билгеле популярлыкка ирешкән формат булырга тиеш, һәм сез моңа эксклюзив, яңа кабатланмаган үзегезнең идеягызны кушырга тиешсез. Конкрет мисалларга килгәндә инде Чоугли татар кызы турында әйткәндә, бер яктан ул популярлык яулаган формат,
Google запрос форматындағы юмор, һәм икенче яктан ул татар хатын кызының тормышына бәйле мәзәкләр. Шушы ике әйбер кушылгач, эксклюзив яңа продукт барлыкка килә. Әгәр дә без Кара медиа проекты турында әйтәбез икән, бу инде карточкалар форматы, күп кешегә якын һәм таныш булган, һәм татар яшәешенең, татар яшьләренең тормышы турындагы юмор. Без буларны икесен бергә кушкач, безнең шулай ук барлыкка килде яңа аутентичный формат. Әгәр дә инде без Идел журналын яңарту турында әйтәбез икән, бу инде Татарстандагы яшьләрнең яшәеше, аларның проблемалары, мондагы тормышның трендлары һәм гадәти журнал форматы, заманча журнал форматы. Булар икесе кушылгач, безнең эксклюзив, уникаль концепциясе булган яңа төрле локаль медиа барлыкка килә. Алга таба. Менә без хәл иттек үзебез өчен, нинди без файда бирергә телибез аудиториягә, бәлки ул анда күңел ачудыр, бәлки ул ниндидер мәгълүмати ярдәмдер, бәлки ул психологик яктан нидер ярдәм күрсәтүдер. Файданы хәл иттек, үзебезнең аудиториябезне хәл иттек, кем ул, ничә яшь, ничек ул яшь, нинди проблемалар бар. Аннан соң инде без үзебез өчен хәл итәбез площадкаларны, мәйданчыкларны, без нинди социаль челтәрдә эшлибезме моны, яисә нинди форматта, булар инде әлбәттә барысы да ресурстан тора. Әгәр дә сез бер кеше буларак үзегезнең шәхси проектыгызны башлап җибәрәсез икән, әлбәттә инде сез сайлыйсыз социаль челтәрләрдәге ниндидер бер мәйданчыкны. Бәлки бер юланда берничә социаль челтәрләрдә сез моны дублировать итеп кабатлап чыгарасыздыр, яисә инде бер конкрет социаль челтәрдә. Әмма мин киңәш итәм инде берничә мәйданчыкны сайларга, чөнки бүгенге көндә безнең шундый стабильлек әзәйде бит инде, иртәгә ни булачагы билгеле түгел, бәлки нидер яңа мәйданчыкны да ябып куярлар. Шуңа күрә берничә мәйданчыкта бер юлы үстерергә киңәш итәм үзегезнең проектыгызны. Бу инде шәхси проект турында сүз алып барганда. Әгәр дә инде сезнең ниндидер ресурсыгыз бар икән, нидер бюджет, грантка отылган акчагыз, бәлки сезнең командагыз бардыр. Әлбәттә инде монда уйларга мөмкин нидер масштаблырак мәгълүмат чарасын булдыру турында. Барысы да бары тик сезнең ресурсларыгыздан тора. Әмма әгәр дә сезнең командагыз юк икән, бюджетыгыз юк икән, сез моны бары тик үзегезнең энтузиазм ярдәмендә генә башкарырга телисез икән үзегезнең проектыгызны, үзегез өчен артык зур максатлар алдан ук куймагыз. Кичкенәдән башлап җибәрегез, чөнки зур максатларга без кичкенә адымнар ярдәмендә генә килеп җитә алабыз. Мәсәлән, Чугли татар кызы турында әгәр дә инде сүз алып барсак, бу бар тик бер кеше эшләгән проект, шуңа күрә мин үзем өчен дидер анда зур масштаблы ниндер планнар кормадым. Мин бары тик үземә кызыклы булган әйберләр турында яза башладым. Инде аудитория килгәнен күреп, мин керттем шундый бик мөһим әйбер дисциплина дигән сүз. Вакытың белән идарә итү, үзеңнең эш башкару ресурсларыңны кирәкле итеп, файдалы итеп куллану турында сүз бара. Ягъни дисциплина. Мин инде кешеләрнең актив рәвештә үземнең контентны укып баруларын, репостлавын күреп, аңлап алдым. Бу контентның потенциалы бар икәнлеген, һәм минем ул вакытта инде идеяләр дә бик күп иде, чөнки проектны башлап җибәргәндә гадәттә энтузиазм бик күп була. Мин көн саен кич белән план корып куя идем, икенче көнне сәгать саен, 2 сәгать саенмы, нинди дә булса пост чыгып тора иде. Әлбәттә инде һәрбер постыгыз сезнең теге супер популярный һәм супер уңышлы булып чыкмаска мөмкин, әмма дисциплиналы булып чыксын ул, чөнки безнең аудиториябез безнең контентны ошаткач, аңа бик тиз арада күнегә һәм аның нинди ешлык белән чыгып баруын сизеп ала һәм инде шундый гадәт булдыра. Көн саен кич белән кереп, бу пабликта, бу проектта нинди яңалыклар чыккан икән, шундый гадәте барлыкка килә, формалаша. Шуңа күрә сез инде үзегезнең аудиториягезнең ожиданияләрен оправдывать итеп, тырышыгыз аларга алар көткән контентны бирергә. Минем очракта инде бу эш җиңелрәк башкарыла иде, чөнки минем формат бик аңлаешлы һәм вакыт бик күп сарыф итми иде. Минем башыма ниндидер идея килде, мин аны текст форматында тиз генә яздым да, отложенный постингка куйдым. Әгәр дә сезнең ресурсларыгыз, вакытыгыз, дизайнерыгыз юк икән, сез үзегезгә артык зур планнар корып куймагыз. Үзегез менә күпме ресурс бирергә әзерсез,
шул кадәр генә башкарыгыз бу эшегезне. Чөнки әгәр дә сез нидер бик зур максатлар куеп, аларны тиз арада барып җитмәсәгез, сезнең күңелегез кайтырга мөмкин һәм сез бу проектны ташлаячаксыз. Шуңа күрә кечкенә адымнардан башлап җибәрегез. Әгәр дә инде сезнең проектыгыз үсә башласа, бәлки сезнең нидер бер мизгелдә мөмкинлегегез туар анда дизайнер ялларга һәм дидер башка форматларны катыштырып яңа төрле контент җиткерә башларга. Мәсәлән, анда сез башлап җибәрәсез кечкенә текстлар форматына, аннан соң инде кертеп җибәрәсез нидер визуаль формат. Әгәр дә инде сезнең моңа ресурсыгыз булса гына. Әгәр дә инде сезнең ресурсларыгыз бар икән, мәсәлән, сез бу локаль медиа нидер грант акчаларына булдырасыз икән, әлбәттә инде монда сезгә масштаблырак контент план кирәк булачак. Бәлки сез анда тулы масштаблы мәгълүмат чыганагы булдырырга телисездер. Мәсәлән, анда шәһәрнең яңалыклары белән таныштырып барырга, райондагы нидер вакыйгалар турында язырга. Бу очракта инде сезгә контент план төзергә, рубрикатор төзергә кирәк булачак. Төрле контентның кайсы көннәрдә, нинди форматларда чыгуын хәл итәргә кирәк булачак. Һәм инде бу текстларны, бу материалларны кем ничек әзерли, моңа күпме вакыт сарыф ителә, бу тәүлекнең кайсы вакытында эшләнә. Әгәр дә сез мәсәлән аны барбер үзегез язасыз икән, сезгә буларны барысын да хәл итеп, үзегезгә шундый расписание, план төзәргә кирәк. Бу инде бик шундый капитанский киңәш, тик шулай да моны күздәп торырга кирәк, чөнки әгәр дә сезнең системалы эшегез булмаса, бик тиз арада сезнең әйтеп киткәнемчә инде күңелегез кайтырга мөмкин сезнең менә бу башлап җибәрелгән зур эшегездән. Һәм инде тагын шундый киңәш, әлбәттә инде беренче вакытларда зур нәтиҗәләр көтмәгез. Барысы да вакыт белән генә килә. Минем дә проект беренче вакытларны, беренче көннәрдән үк популярлык яуламады. Беренче көннәрне инде ул күбрәк теге танышларга, дусларга җибәрелә торган контент иде. Аннан соң инде бер ара узгач, ниндидер бер мизгелне кешеләр аны күреп алды да һәм репостлый башладылар. Һәм Чогуглит татар кызына кадәр мин инде берничә проект булдырып караган идем. Мәсәлән, анда татар телендә балаларга тәрбия бирү проекты бар иде минем. Ниндидер башка темаларга багышланган проектлар, ВКонтактедагы төркемнәр, Телеграм каналлар. Һәм алар бүген шушы менә анда белмим 100 подписчигі булып, үле хәлдә кайдадыр сакланалар ул сылтамалар. Теге бар бит әле киңәш Голливуд артистлары турында. Алар үзләренең теге иң шәп рольләрен алу алдыннан бик күп сонлы кастингларга йөргәннәр һәм бик күп мәртәбә юк сүзен ишеткәннәр. Шулай ук локаль медиа булдыруда да бу принцип эшли. Беренче идеягез сезнең сразу популяр булмаска мөмкин. Моңа әзер булырга кирәк. Әмма әгәр дә сез үзегездә шундый ресурс, потенциал тоясыз икән, яңа идеяләр булдырырга, яңа проектлар башларга, сез яңадан яңа проектлар булдырып карагыз, үзегезнең төрле идеяләрегезне тормышка ашырып карагыз, чөнки экспериментлар юлы белән генә без таба алабыз үзебезнең уңышлы юлыбызны. Азактан шундый киңәш: зур аудитория артыннан кумагыз, иң беренче чиратта аудиториягә файдалы булу турында уйлагыз һәм исегездә шуны тотыгыз: дөньядагы иң кыйммәт әйбер ул сезнең идеяләрегез.